Монда вакыт 9 минутлык. Ә, бәлки шикләндермен әңгәмәмне, сөйләгәнне. Җәмәгать, Алла насыйп итсә, менә Балкар безнең тугандаш халык җиренә барырга җыйналам, Алла бирсә, Алла насыйп итсә. Хатта аны менә мине чакырганнар иде, Чуашстаннан баралар алар автобус белән. Әйе, автобус белән баралар. 2-3 2 көн дәверендә баралар, кереп чувашларның теге кайда яши чувашлар, шулар бер елны безне мин нигә Азербайҗанга бардык, шунда юлда хатта Оренбур өлкәсендә чуваш авылына бардылар. Анда концерт та уздырдылар, чувашларда кунак булдык, мунча кердек, сыйладылар. Шундагы чувашлар хатта берсе әле мине күрде дә, бу ничә ел элек инде, минем сеңлем бар, безнең теге хатынның сеңлесе бар, ди, өйләнәсеңме? Мин әйтәм, ислам динен кабул итсә өйләнәм, дидем дә куйдым. Теге шул ук туктады. Башка тәкъдим итмәде. Адресларын бирделәр. Хатта нигә Пензага бардык, анда да алар чувашлар белән очраштылар. Пензада инде татар элек гөрләп торган татар, а менә нәрсә әйтәсем килгән идем шуннан чыгып. Алар бер елны Дагыстанга барды. Вакытында Кырымга барды. Менә хәзер Кабардино-Балкариягә җыйналалар. Элек менә Азербайҗанга бардылар. Бер елны Казахстанга бардылар, чакырганнар иде. Мине теге телне белгәч, казак телен, гореф-гадәтен, мусульман булгач, юлда мин аларга тәрҗемәче, ярдәмче булыр дип ышанганнар иде. Мин әйтәм, анда юлы шундый э, чүллек, ни автобуста йөзләр чакрым анда хәлсез нишләтәм, арып бетәм хатта дим. Анда икенчедән алар Чебоксардан китәләр. Әйе, мин анда менә мәсәлән Казанга барырга тиеш, Казаннан Чебоксарга барырга тиеш. Бер елны Азербайҗаннан кайттыкмы, хатта шунда Дагыстанда да булдык. Шунда кайткач мин бер тәүлек йокладым, хатта бер тәүлек йокым туймады. Шундый хәлдән тайгач инде юл бик нитә инде. Ялкыта юл. Менә шуны нәрсә дип китим дигәнем. Күрдегезме менә чуваш халкы? Алар шул, мәсәлән, Балкар җиренә бара, чуваш концерт биреп, анда тагы нәрсә. Алар бит җәмәгать Татарстанга ошап үзләре акча хөкүмәткә салым тапшырмый. Алар шул теге Мәскәүдән килгән безнең акча һәм бүтән ничә регион донор дип атыйлар, шуларның акчасына яши. Ә шуңа карамастан мәдәният министр нәрсә министрлык хатта тапкан ысул теге юлы да ничә тапкыр, бу юлы да бу инде безне апарган хатта җитәкче әйтә ул халыктан җыям ди, ә соңдан миңа әйтте, ул менә мәсәлән сабыйлар барды, биеделәр, алар хатта мин интернетка куйган идем. Татар биюен бик матур башкардылар, татар киемнәрен киеп шунда хатта анда аларның шул теге бер төркеме бар, Э, мәдәният төркеме шул. Шул хатта аларда э, чуваш җырларын башкардылар, әмма чуваш авылында татар биюсен дә башкардылар шунда. Э, нәрсә әйтәсе килә? Ул инде сабыйлардан акча алмаганнар, аңладым мин, җитәкче шулай диде. Соңыннан тагы кайсы кем әле, мәсәлән, минемчә, мәдәният хезмәткәрләреннән алмагандыр, чыннан җырлар башкарды. Алса да, аз гына алгандыр. Ә миннән инде алды да тагы бераз өстәп бир әле дигәч, мин бирдем анарга. Э, ничә тәүлек буенча бардык инде шунда автобуста хатта. Мин инде хәлсезләндем анда хатта. Алар инде күңел анда күңелсез, күңелле булып, анда Азербайҗанда ике җирдә безгә сарык суеп хатта анда ни кунак иттеләр. Бик шулай яхшы каршы алдылар. Һәм бүтән, һәм бүтән. Шуны уйлап торам, әйтәм, ә бездә Татарстанда андый нәрсә юк. Без менә алар хәзер бара да Балкар иленә, шунда мәсәлән, менә без э, дә болгар халкыннан без телне, болгар телен саклап калдык. Шундый элемтәләрдә булыйк дип, аларга бик жук зур шатлык, чөнки алар менә шул Кабардино-Балкариядә алар туган кунакка килгәндә шатланасың бит, шуның кебек ул да алар шатланадыр, минемчә. Тугандаш халык килде дип кунаклары хатта Азербайҗанга барганда ничек э, яхшы каршы алдылар мине, хатта видеолар куйды монда күп итеп. Инде менә монда да мәсәлән э, татар барса, аерым шунда оештырып, чөнки Татарстан инде дөньяга таралган дан. алар бик шатланып, горурланып, сокланып, мактанып сөйләрләр иде хатта. Менә Татарстаннан килделәр, туганнарыбыз, туган халкыбыз килде дип. Юк, кызганычка каршы. Бәлки юктыр аларның, әллә алар оештыралар, мин белмим. Әллә алар, мәсәлән, ни акчалары юк, оештырмыйлар алар, каян белим менә. Ә менә мәсәлән, шуннан Чебоксардан, хатта Чувашиядән оештырып баралар алар. Күңелле вакыт уздыралар, шунда очрашып, үзләрен күрсәтәләр. Чуваш халкы һәм шул балкар халкы белән дуслыкны ныгытырга, ә безнең татар халкы үзен инде теге бара, күрсәтәләр кайтта. Мин караган булсам, Сабантуйларга кайдадыр барган була инде. Ә төрки тугандаш халыклар алар төшеп кала, төшеп кала, бәлки андый юктыр. Мин мәсәлән, нәрсә дим, халыкарамы, юк, нәрсә дип әле, дөнья татар, юк, дөнья төрк халыкларының конгрессының сәркатибе, мәсәлән, пресса, пресса, пресс-секретарь дип анда матбугат сәркатибе хатта сайланган. Инде анда ничә шуларның оешманың җитәкчеләре чит илгә барсак, хатта Руманиягә бардык, хатта Төркиягә бардык, хатта Гагаузиягә бардык. Алар шунда һәр бер милләт вәкиле булып, кешеләре булып шунда катнашалар. Ни, ә мин киләм дә, күп булса шул чәкчәкләр алып барам да үз акчама. Ул менә хөкүмәт тарафыннан шул бирсәләр, әле вакытында мин Таҗикстаннан кайтканда хатта ниткән им. Анда бер ханым нәрсәме, шул танышкан им, хәләл җефете ире, ягъни шулар мин аларны Казанга озаткан им, аны татар конгрессында Казанда башкарма комитетына алар аларга татар телендә теге тагын да тегендәге татар мәктәпләренә китаплар бирделәр укый торган һәм курчаклар бирделәр. Ул инде беләсез, кибетләрдә, киштәләрендә ул арзан түгел, кыйбат хатта. Шулай бүләкләп җибәрделәр. Ә мин уйлап торам, менә мин мәсәлән барам, үземнән үзем, шәхсән мәсәлән, акча инде, нәрсә инде акча? Хәер, уйлап торасың, акча бүген бар, иртәгә юк. Шуңа күрә мин инде эч борчылып, башта уйлап торган идем шул, ул фәлән бу юлга акча дип. Астына карасам, арзан билетлар бар самолетка, уйладым, әйтәм, мин хатта Чебоксарларга барып җиткәнче очыйм да шунда, шул якка самолет белән арзан икән бар. Берәүләре 48 мең, ә бу бигрәк аз икән. Юлы ярты хакка ни барысы. Мин әйтәм, алайса ярар. Ярты хак түгел. А, е, ярты хакка төшә хатта, е. Ярты хакка төшә шул ни билеты. Шуның белән барыларга мин әйтәм, барып кайтсам, бәлки татарның әзрәк хакында сөйләсеннәр, түбәтәй киеп шунда. Алла бирсә, шуларга дуслыкны ныгытырга, элемтәләребезне онытмагыз, без төрки халыклар, без сез, сез безгә якын халык дип, шулай дип өндәсем килә. Элек тә шулай булган, Азербайҗан халкы арасында, мәсәлән, мин хатта Дагыстанда кумыклардан интервью алган идем. Менә Алла насыйп итсә, бәлки барып кайтырга була. Шуннан видео тапшырырмын, Алла бирсә. Җәмәгать, шуның белән вакытым бетеп бара. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау йөрегез. Үземә дә комачауламас. Шундый теләчәк. Бәлки булса, әле мин юлга чыкмадым, әмма алдан тик сөйләп куйдым инде. Шундый йомга көнне мин әйтәм, Алла насыйп итсен барып кайтырга. Исән сау торыгыз.